Шушы вакытта идарәче Хирут Гайса хакында ишетте. Үзенең кешеләренә ул үледән тирилеп торган чумдыручы Яхья, шуңа күрә аның кудрәтле эшләр күрсәтергә куәте бар диде ул. Хирут бер туган кардәше Филиппның Хирудия хатыны аркасында Яхьяны кулга алып, бугаулап зинданга япкан иде. Чөнки Яхья сиңа аның белән яшәргә ярамый дигән булган. Хирут аны үтерер дә иде, әмма Яхьяны пәйгамбәр дип исәпләгән халыктан курыкты. Хирутның туган көнендә Хирудияның кызы кунаклар алдында бейде. Һәм Хирутка шул кадәр ошады ки, ул ни генә сораса да барын да бирергә ант итте. Кыз исә анасы өйрәткәнчә, хәзер үк чумдыручы Яхьяның башын тәлинкәгә салып китер дип әйтте. Патша кайгыга төште. Әмма кунаклар алдында әйтелгән ант хакына кызның теләген үтәргә һәм зинданда Яхьяның башын кистерергә дип әмер бирде. Башны тәлинкәгә салып китерделәр һәм кызга бирделәр, ә ул анасына илтеп бирде. Яхьяның шәкертләре килеп, аның гәүдәсен алып кабергә салдылар, аннары китеп бу хакта Гайсәгә хәбәр иттеләр. Гайсә исә бу хакта ишеткәч, ялгызы гына кимәгә утырып, аулак урынга китте. Әмма бу турыда билгеле булгач, кешеләр шәһәрләреннән чыгып, артыннан җәяүләп киттеләр. Ярга чыккач, Гайсә зур халык төркемен күреп алды. Ул аларны кызганып, авыру булганнарын савыктырды. Кич җиткәндә, аның янына шәкертләре килеп, "Бирдә бик аулак, ә вакыт соң инде. Халыкны җибәр, авылларга барып үзләренә ризык сатып алсыннар" диделәр. "Аларга китәргә кирәкми. Аларны үзегез ашатыгыз" диде Гайсә. "Безнең монда бары тик 5 икмәк һәм 2 балык кына бар" дип әйттеләр тегеләр. "Аларны миңа алып килегез" диде Гайсә. Ул кешеләргә чирәмгә утырырга кушты. 5 икмәкне һәм 2 балыкны алды да, күккә карап шөкрана кылды һәм икмәкләрне сындыргалап шәкертләренә бирде. Алар исә халыкка өләштеләр. Барысы да туйганчы ашады. Калган сыныкларны җыеп, 12 кәрзингә тутырдылар. Ашаучыларның саны исә, хатыннарны һәм балаларны исәпкә алмаганда, 5000-гә якын иде. Шул ук вакытта Гайсә шәкертләренә кимәгә утырып, үзеннән алданрак аргы якка чыгарга кушты. Ә үзе халыкны кайтарып җибәргәнче шунда калды. Халыкны җибәргәч, аулакта дога кылырга дип, Гайсә тауга күтәрелде. Кич җиткәндә дә ул анда ялгызы булды. Кимә исә ярдан еракта һәм җил каршы булганлыктан аңа көчле дулкыннар бәрә иде. Иртәнге эш белән алты арасында Гайсә су өстеннән атлап алар янына китте. Шәкертләре Гайсәнең су өстеннән килүен күреп куркыштылар. "Бу өрәк" диделәр һәм куркуларыннан кычкырып җибәрделәр. "Тынычланыгыз, мин бу, курыкмагыз" диде шунда ук аларга Гайсә. Шуннан соң Петер аңа: "Хакимем, әгәр син булсаң, яныңа су өстеннән атлап килергә әмер бирче миңа" дип эндәште. "Кил" диде аңа Гайсә. Петер кимәдән чыгып су өстеннән Гайсәгә таба атлады. Әмма җилнең көчле булуын тоеп, куркып китте һәм бата башлады. "Коткар мине, хакимем" дип кычкырып җибәрде ул. Гайсә шунда ук кулын сузып аны эләктереп алды һәм "Сай иманлы, син нигә икеләндең" дип сорады. Алар кимәгә кергәч, җил тынды. Кимәдәге шәкертләре Гайсә каршында йөзтүбән капландылар.
Син чыннан да Аллаһы угылы диделәр алар. Алар күлне кишеп Геннисарет ярына чыктылар. Җирле халык Гайсәне танып, бу хакта шундагы бөтен әйләнә тирәгә хәбәр таратты. Аның янына барлык авыруларны алып килделәр. Алар киеменең чабуына гына булса да кагылырга рөхсәт бирүне үтенделәр. Кагылган һәр кеше савыкты.